Минем исемем Рузиль, миңа 19 яшь, һәм мин Казан театр училищесында укыйм. Менә монда безнең гримерныйлар. Бу урыс группасының гримеркасы. Монда инде гримерлар. Менә бу безнең гримеркабыз инде. Эдуард. Бу минем якын дустым Эдуард. Сәлам, Эдуард. Сәлам, Рузиль. Ничек хәлләр? Яхшы, үзең ничек? Әйбәт, нишлисең? Менә ролемне әзерлим хәзер. Узакламый сәхнәгә чыгарга кирәк. Әйбәт, рәхмәт. Әзерме? Әзер. Әзерләнәләр. Киттек алга таба. Монда безнең сцена. Менә монда инде безнең Менә инде кадерле дуслар, уку көне ахырга якынлашты. Барылар бетте, өйгә кайтам. Ә сезгә уңышлар телим һәм бәхетле булыгыз. Пока. Мин бу чак Инде кадерле дуслар, угыл хап